yürekleri. Senin bir yudum suday var iken yüreklere. Bulgar радиосында hava turışı. Иртәгә башлабыз Казанда һәм республикабыз буенча язучан болытлы төнлә явым-төшемсез һәм көндез бераз яңгыр сибелә бузар. Көньяк-көнчыгыштан талган җил температура төнлә 2-7, көндез 5-10 градуска кадәр җылы булыр дип фаразлый синоптиклар. В эфире радиопрограмма «Булгар радиосы», зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Радиослушателям от 12 лет. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 айны белән сәхнәдәш, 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 ай көн белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Һәр вакыттагыча дүшәмбе кичендә Болгар радиосы студиясында мин Айгөл Хәйруллина һәм үзем генә түгел, дуслары, бүген Татарның асыл кызлары, матур, шибәр кызлар, талантлы кызлар белән һәм бик мөхтәрәм шәхесләр белән дип тә әйтер идем. Бүген сәхнәдәштә кунакта Татарстанның атказанган артисты Марина Карпова һәм Татарстанның халык артисты, Казан шәһәр филармониясе һәм Казан бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Чупан Закирова. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кичләр, дуслар. Хәерле кич. Ага, ничек хәлләр, ничек кәефләрегез? Аллаға шүкер. Кызлар, Искиткеч дияләрмесе? эш арасында да вакыт табасыз. Рәхмәт сезгә Болгар радиосы студиясына килүегез өчен. Менә ничек дип әйтик, иҗат коллективлары арасында әлбәттә инде үзара мөнәсәбәтләр кызык, аларның эшләре, аларның гастрольләре һәм шул ук вакытта бүгенге көндәге казанышлары бик кызык һәм безнең тыңлаучыларыбыз да кызыксыналар, чөнки Казан шәһәр филармониясе эшчәнлеге һәр кемгә дә таныш. Һәм бүгенге көндә нәрсә белән янып киеп йөриләр, тыңлаучыларыбыз да кызыксына торгандыр. Безнең халкыбызның менә шушы милли сәнгатен үстерүгә, аны башка милләтләргә танытуда, шулай ук инде үзара мөнәсәбәтләрне ныгытуда да зур өлеш кертә шушы безнең шәһәребез филармониясе. Чупан Ринатовна, инде соңгы вакытларда булган вакыйгалар чынлап та менә сокланырлык дәрәҗәдә дип әйтик, чөнки сез күптән түгел гастрольләрдә булып кайттыгыз. Сөйлигәле Дагыстанда булып кайту тарихын һәм гомумән ничек каршы алдылар? Нәрсә белән бәйле сезнең менә бу гастрольләрегез? Әйе, артист тормышты шундый катлаулы инде, кайттың, киттең. Быел бик шәп кенә сентябрь аенда 10 көнлек гастрольләрбез булып узды. Казан бию ансамбле икенче тапкыр Дагестан буенча йөреп кайтты. Былтыр без Дагестан, Чечня, Северо-Осетия, Кабардин-Балкариларны эләктердек, ә быел махсус Дагестанга бардык, чөнки безнең бер хөкүмәт ансамбле белән Молодость Дагестан яшьлеге дигән ансамбле белән 25 еллык дуслыгыбыз бар. Шулар белән ничектер былтыр бик матур гына җылы күрештек тә, әйдәгез әле тагын бер тапкыр килеп китегез әле, Дагестан буенча гына йөреп кайтыйк әле дип юрый гына киңәшләшеп утырган идек. Менә шундый матур гастроль килеп чыкты. Алар белән бергә концертыбызны яртылаш бүлеп Дагестан халкына, аларның милләт биюләрен һәм үзебезнең татар биюләр һәм бөтен дөнья халык биюләрен Күрсәттегез. тәкъдим иттек. Кайсы шәһәрләрдә булдыгыз һәм нокталар? Миңа калса Дагестанның бөтен шәһәрләрен йөреп кайттык. Әлбәттә Махачкала, Избербаш, Хасавюрт, Кизләрдә дә булгансыздыр әле. Кизләр, Буйнакск һәм тагын берничәсе бар иде. Бәлки хәтерләп бетермим. Менә бер сорау туа, биюче буларак та, шулай халык артисты буларак та, кайсыбызның биюләре дәртлерәк?
Бұл сұраулар еш қына яңғырады андағы радио дулқынында да. Білесізме, біз қашандыр мәйтам құрайлы, ұзған елларының ерге шаралашқаш мәйтам шыннан да біз шыңды шашқан ақыры темперамент білен деп ойлайдым бұйыл ғыммен избатланды бұл қәл. Шынки оларда да менеде азартлы темплы бейулер бітінде Кавказ халқының. Бізнікі бірді кем түгіл татарларының бет темп әлі шыны қатлік. Хам егітлерінің міне секіру аяқлары білен тез алымнар ясау, олар бірді кем тұрмай. Көрсәгіз біздің егіттер бейулен нешік қабыл еткенлерінің гүр келіп, міне Кавказ бейлерінің бірді кем болмадым. Қалса, мен енді шағыштырып әйтуім түгіл, шатланып әйтуім. Шынки біз өзіміздің де татар халқын міне деген айттырып тағдым еттік. Жырларға келгенде? Бұл жылы концертіміз жырларсыз ғына ұзды. Айтып кетем, шынки біз енді олар коллективі білен бір рәттен іштегеш. Бию коллективі. Ол шыны бардық та, хам гіл биюлерден гіне тұрған. Ләкин, біз әлі көптен түгіл тағын бір гастрольден әйленіп кеттік. Мәне әйленіп қайттық. Ансы Башқұртстан яғында болды. Мәне онда биюлер жырлар турында, биюлі жырлар турында мен қалса Марина Ибадрак сөйлеп жіберер. Крешін қызынан сұрарға керек енді. Нәк шулай. Нейтраль кішіден сұрарға керек. Чөнки Башқұртстаннан, яйса Башқұртстанға яқын төбәктен болса, шығышы білен бары бір нешектер сизелер иде. Тумышы білен шындан болса сизелер иде. Онда Марина, нешек сеңа Башқұртстан, нешек қабыл иттілер һәм ғұмымен жырларға келгенде бізде де оқшашлық бар ма деп сұрайым енді әйді. Менің үшін енді Башкирия ул туған яқ. Мен өзім Октябрьскийдан туып өскен қыз. Әниләрім, әтиләрім Бақалы районынан. Шул Бақалы районы ул бір генә район Башкирияда. Қойда керәшінер тұралар. Һәм енді гүрләттік Уфаны да, Аллаға шүкір, туп-тулы заллар булды. Үсебезнекелер килде деп кабул иттеләр инде. Әйе. Анда біз жыршылар жырлап кына түгел, биеп тә. Шоу «Покоряющие сердца» деген программада анда мин генә түгел, Алина Шарипжанова, Алсу Валиуллина, Амир Ахмадишин. Амир Ахмадишин һәм Руслан Закиров. Біз инде анда биючеләр белән бергә Бір рәттән шығыш ясыйбыз. Бик матур шоу. Ул инде ноябрьдә безнең Чулпан мәдәният йортында Алла бирсә үтәчәк. Кабатланачак әйе. Һәм шуны әйтеп китәсе килә, менә биючеләр бүгенге көндә бәлкем бигенә беләләрдер. Менә безнең җырчылар җырлап табиләр. Нишисең бит халыкны тамашачыны бүген шаккатырга кирәк. Шаккатырга бик авыр. Шуңа күрә безнең хәзер теге жанрлар бергә үрелеп, бик каты үрелеп бара. Безнең җырчылар ого-го. Марина, менә мондай гастрольләр нәрсә өчен кирәк җырчыларга һәм гомумән үзең яратасың гастрольләргә йөрергә? Мин бик яратам, чөнки минем тормыш ул бит Пятницкий исемдәге хордан башланды. Һәм инде зур гастрольләрне мин бик яратамын. Казанга килеп 10 ел элек. Мин инде күбрәк татарча сөйләшергә, татарча җырларны яздырырга туры килде дә, һәм инде ул барыбер кешене күрәсең, үзеңне күрсәтәсең. Яңа төбәкләр белән танышасың, яңа кешеләр белән танышасың, шулай бит. Ягъса гомумән аерым тормыш ул гастрольләрдә. Ул беләсеңме, бергә ашыйсың, бергә җыклыйсың. Менә нәкъ гаилә кебек һәрвакыт шундый якын аралашу, менә төрле хәлләр була бит инде. Менә шунда коммуникация ничек бик тыгыз бара. Менә шунда кешенең төрле яклары ачыла башлый. Чынлап та әйтәләр бит әле, хезмәттәшеңне якынрак белергә теләсәң, аның белән я командировка, я гастрольгә барып кайт. Сынала торган вакыт. Инде мин сокланып утырам, татарча Маринаны татарча бик начар сөйләшә дигәннәр иде берничә ел элек Марина. Субханалла, шарлагансың телеңне, шул кадәр матур. Аннан соң еш кына татарча җырлаган, ләкин рус фамилиялы кызларга исә егетләргә ничектер шик белән карыйлар. Бу очракта әйтер идем, безнең кызларыбыз субханалла. Универсал, әйе. Марина, әлбәттә инде сине бүген юкка гына чакырмадык, сөйләшеп утырырга гына туй, сөйләшергә Чулпан Ринатовна белән без икәү бар. Ишерлатабыз без сине бүген. Инде миңа калса студиядагы тәрәзәләр зыңылдап торыр синең тавыштан, чөнки мин беләм синең тавышың бик көчле. Әгәр дә каршы килмәсәң, микрофонны сиңа биреп, музыкаль тәнәфес ясап алыйк әле тыңлаучыларыбыз өчен. Керәшен халык җыры Балтырган. Рәхмәт.
Keşlerdi borra yepeşenige Heyde biz de bari galefeşenige Su boyunda bastırgan Şeşe gotmay koldırgan su Uzgan şökte kirmi kolma Kadir etmi koldırmam şu Uzgan şökte kirmi kolma Kadir etmi koldırmam şu Hindemine bizge Dura kile Uste bizge şırla bale bir yerge Fransız yola işte de Sotalladır bizde de şu Sizning bilen ışraşular Yuğidale istede şu Sizning bilen ışraşular Yuğidale istede şu Urakaylar uradım Uçlap uçlap Şu meleler koydu melenir gellep Orsan da kertuğan Virüsen da kertuğan şu Asın görmez tonun tutmaz İsenlikini beltuğan şu Asın görmez tonun tutmaz İsenlikini beltuğan şu Şeşe gotmay koldırgan su Uzgan şökte kirmi kolma Kadir etmi koldırmam şu Orussan da kertuğan Girussan da kertuğan şu Attın görmez tonun tutmaz İsenlikini beltuğan şu Attın görmez tonun tutmaz İsenlikini beltuğan şu Uzgan şökte kirmi kolma Kadir etmi koldırmam Kileminde de bizim yarıp rahmet bir zor işin laptamda rahat bulduk hem de rahatlanıp tınladık. Ben olsa tınlauçularımız da bir orundağına oturmaganlardır, rahatlanıp biyigenlerdir. Mene bu energetik, mene anlayayım, mene sizdeki artistler Çolpan Renatovna. Evet. Gururlanırlık. Hem şunu da ossızıqlap öterge kerek. Marina Karpova uzgan yıl Bulgar Radyosu Milli Müzikal Premiyası iyesi buldu. Hem biz ihlas senin için kuandık. Yoratabız senin icatın için ki Bulgar Radyosu tamaşaçıları için sen yana jırlar yazdırığa elbette indi özünün şoşa icat jemişlerin bilen tanıştırasın. Bizge kilesin en birinci yoluşmasam eymi? Hayır. Bek şadbız. Hem mene bu gastrol turlары турында әйткәндә, Чулпан Ринатовна тагын шуны әйтәсем килә, менә теге кунак аша дип әйтәләр бит әле, әйме Дагыстанның менә бу төркемнәрендә бездә күрү мөмкинлеге бармы? Әллә бу ничектер сезне безне генә чакыралармы? Әллә аларны да чакырабызмы? Бүгенге көндә нәкъ менә шул коллективның гастрольләре безнең шәһәрләрдә узып бара. Чынлапмы? Менә Нижниковский Яршаллы узды. Кичә алар Әзілі яшіл үзенде иделер. Бүгін Оршаға кетіп бардылар. Һәм тағын ала бір сайыртаға дірбішкі дәрвішлер бістесінде болашақ. Һәм сыңғы күн аларының аппасы ала бірса. Сабаханалла. Шулай республика буйлап, менә бит. Нәк, менә шундук оештырдык. Біліп сұрауым түгел иде. Білмешә сорадың. Әйтәм бит ноқтасына басның.
Аллага шөкер, без инде күзәтеп барабыз. Кичә Казаныбызны күрсәттек. Аларга инде күзләрен зур итеп, шар итеп карап йөриләр. Шаккатып Казаныбызга ярты коллектив инде. Монда күчәсе килә башларды. Безне эшкә аларсыз микән әйтәм, җәмәгать туктагыз, аннары мине Дагестанның мәдәнияте әйтәм. Мине аннары Кичермәс. кайта алмас. Әйе. Әйтәм, бөтенегезне монда. Аннан күчерсәм. соң Шулпан Ринатовна, үзебездә дә ким түгел артистларыбыз җитәрлек. Аллага Аллага шөкер. шөкер, Бүгенге Аллага көндә шундый менә дигән шат итеп торган артистларыбыз бар, әйме. Һәм һәрберсенең әле Нәк менә безнең Казан шәһәр филармониясендә әйтеп бетергесез артистлар. иңнәре һәм беләсеңме, Нәк. мин еш кына менә белмәстән артистларны беләбез, әйме. Кайберләре мәсәлән Казан филармониясе, Казан шәһәре филармониясендә икәнлеген белеп тә бетермим. Шәхсән үзем дә, әйме, мин кайчакта шаккатып куям. Шунда мин әйтәм, кая инде, кая буласыз инде тагын иңнәре җыялар. Җыгансыз дип иң шәпләрен җыеп барасыз. Әйтәм, шулай инде без тырышабыз. Мин әйтер идем, бүгенге көндә иң шәпләре булу бер, аларны әле эшләтү, күрсәтү, аларга шартлар булдыру да кирәк бит. Беләсезме, шартлар бездә әйтеп бетергесез. Менә Чулпан мәдәният үзәген реконструкция ясаганнан соң, анда менә җәйлеп иҗат итәргә кирәк. Чөнки 450 урынлык менә дигән залыбыз бар, сәхнә белән утлар, видео декорациялар, ансы инде санап та бетереп булмый. Залыбыз нинди матур милли бизәкләр белән эшләгән, шундый милли төсләрдә менә бирүзалар кертеп, инде репетицион залларыбыз 4 Субханалла, бер этажлы костюмерныйбыз бар һәм аерым солистлар өчен студия яздыра торган студиябыз да бар. Әлбәттә, инде без анда студияда бөтен сәнгать эшебезне алып барабыз. Җырчылар язылабыз, спектакльләргә, концертларга, инде фонограммалар әзерлибез. Иҗат төркеме кыскасы кайнап тора, 120дән артык артистыбыз. Менә дигән тормыш. Һәм менә бүгенге кунакларыбыз шулай ук буш кул килмәгәннәр. Мин яратам буш кул килмәгән кунакларны. Әйе. Әлбәттә, инде миңа түгел, тамашачыларыбыз сезнең өчен буш кул килмәгәннәр алар. Димәк, киләчәктә булачак 5 йолдыз дигән проект булачак. Әйме, шушы 5 йолдыз проектының өчесе, әйме, кайсы спектакльдә уйныйлар дигән сорау яңгыратабыз. Тамашачы белә микән безнең спектакльләрбез? Әйтеп узыйк әле, кайсы спектакль? Спектакльләр турында әйтеп узыйк. Спектакльләр турында. Гомумән, ул безнең яңа формат, менә берничә ел элек барлыкка уйга килде дә, без аны әкрен генә тормышка ашыра башладык. Баштан, әлбәттә, инде ул ниндидер сораулар тудырды, чөнки бит алар бит җырчылар, алар бит драма артистлары түгел. Ләкин менә кызыксындырып китсәң, һәрбер җырчы эчендә бик шәп кенә артист утыра икән, аны әз генә касынып карасаң. Бүгенге көндә очып рәхәтләнеп уйныйлар, менә килгән тамашачы да хәтта күбесен танымыйча да калганнар, поклонга чыккач игълан иткәч шаккатып карап торалар. Беләсезме, ничектер менә кирип киттеләр, үзләренә дә күбесенә ошый. Тамашачы бүтән амплуада күрә аларны. Ул бит теге төрлечә эшләп карасаң, миңа калса ул кызык күренеш. Ничек әйтәдер менә Марина, үзе уйнап карады, бәлки анардан сорас. Марина, ошыймы сиңа артист булып уйнау ошыймы дип сорыйм. Гади итеп. Миңа бик ошый. Зәңгәршәлдә мин Ишанның 4нче хатыны. Ишанның 4нче хатыны Крәшен икән. Крәшен булган икән, белмәсәгез. Аның бит беренче хатыны Лейсан Махмутова, икенче хатыны, өченче дә хатыны бик популяр артистлар. Шул легенда арасында миңа ул бәхет чыгыш ясарга. Аннары инде Голливудта минем роль Мерлин Монро. Ул инде миңа әлбәттә выход из зоны комфорта. Мин инде өйрәнгән кеше, теге папаха киеп, кылыч алып, рус халык җырларны җырлаган кеше. Пу-пу-пиду. Ул инде әле күлмәгемдә. Монда ниточка, тегендә ниточка. Но Сен ошыймы менә бу рольләрдә үзеңне сынап карау һәм гомумән үзеңне актерлык һөнәрендә сынап карау? Мин аны кеше өчен эшләмим, мин үзем өчен эшлибен. Мин, беләсезме, выход из своего зоны комфорта дип. Ул барыбер үсәсең бит. Иң ошаган үзеңә яратып уйный торган ролең? Ул инде Ишанның 4нче хатыны.
Her kimning xiyalыдыр инде ул. Ишанның 4-нче хатын булу түгел, әнә шул рольне уйлау. Чөнки миңа калса иң теге яркий дип әйтәгәйме, ачыгы шул. Biz bit анда сугышабыз да. Анда шундый бәхетле гаилә. Анда мәшкиләбез, анда нәрсә генә юк. дуслашабыз да. Дуслашабыз да. Шундый сүзләрдә бар. Без Сугышабыз да. талашабыз да. Дуслашырбыз да. Менә шулай ук әйтәсем килә, Зәңгәршәл мәсәлән, әйме, Зәңгәршәлдәге Булат белән Мәйсәрә мәхәббәтенә һәрберсе сокланды бит инде, сүз дә юк. Менә бу Казан шәһәр филармониясе җырлы биюле менә шушы спектакльгә бик матур төсмерләр өстәп, барыбызга да таныш булган әсәрне кабат яңа формада ничектер тәкъдим итте дип әйтер идем мин, әйме. Әлбәттә без инде берничек тә кабатлый алмаячакбыз. Камал театры һәм кабатларга тырышмыйбыз да. Алар чыпчыннан драма театры аларның төп рольләре бит шул. Без менә шундый мюзикл форматында тәкъдим итәргә тырыштык. Чөнки бездә шундый көчле җырчылар һәм көчле бию ансамбле, ул инде үз-үзеннән килеп чыга торган ничектер формат. Менә шуңа күрә без аны җырлы музыкаль спектакль дип атадык. Берничек тә не претендуем ниндидер зур исемгә, ләкин милли сәнгатебезне, милли әдәбиятыбызны сәхнәгә алып менү, ул бит инде безнең вазифадыр дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә тырышабыз менә төрле юнәлешләрдә. Бүгенге әле менә ярты ел элек без Кулгали буенча Йосыф Зөләйха дигән поэмасын сәхнәләштердек. Анда да күбесенчә без бит күп уйнамыйбыз, без күбрәк җырлыйбыз да биебез. Безнең иң көчле якларыбызны Формат шундый. Ничек булып килеп чыкканмы, юкмы, инде тамашачыбыз әйтсен. Ләкин безгә бик ошый бит, Марина. Бик ошый. Халык йөриме, гомумән халык тамашалардан соң бит инде барыбер кайтавазлар ишетелә, халыкның реакциясе. Менә мин әйтер идем, әгәр дә менә алдагы спектакльләребезне куябыз бит инде репертуарда, аның көннәре билгеле билетлар сатыла икән, димәк, бу ачыктан-ачык хәл. Ноябрь концертларына билетлар юк. Мәсәлән. Ягъни мәсәлән. Шулай да бер концертка билет бар, ул да булса безнең кулда әлеге билет. Һәм инде 5 йылдыз проектына чакыру билеты белән килгәнсез. Әлеге билет иясе булырга теләүчеләр әлбәттә инде сорауга җавап бирергә тиеш безгә. Без бераз гына якынча җавап та биреп бетердек кебек. Тик шулай да бик игътибарлылары булса, әлеге безнең җаваплардан элеп алган булырлар. Димәк, 5 йылдыз проектының өчесе кайсы спектакльдә уйныйлар дип сорадык. Җавапларны 89178 555 91 һәм 5 номерына языгыз. Дөрес сорадыммы, Сулпан Ринатовна? Нәкъ шулай. Ләкин без аны катлауландыра алабыз. Мәсәлән, бер ничә җыр бездә эшли торган җырчыларны атап китә аласыз. Бу истәмә бонус булачак. Бәлки тагын бер билетны да бүләк итәрбез шуның. Шундый беләсезме, беренчедән мин бинагызны күрер өчен генә булса да чакырыр идем, чөнки бинаны күрер өчен билет алып барырга кирәктер миңа калса. Айгөл, менә монда син нәкъ дөрес әйбер әйтәсең, чөнки үзебезнеке булганга түгел, шуннан да мактыйсым килә, горурланасым килә. Ул шунхатлык җанлы булып чыкты. Менә кемдер аны Камал театры белән дә тиңли. Менә элекке Татарстан урамындагы бина белән. Бәлки мин теге шунда үзем үскәнгә күрәдер, шундыйрак дизайн күрәсе килде. Ләкин ул үзенчәлекле. Матур гына, кечкенә генә, җылы гына залыбыз бар. Шунда шундый бүйүк артистлар сездә эшлиләр һәм инде алар арасында халык артистлары да бар, атказанган артистлар да бар. Һәм бүгенге көндә бик матур гына шәхси концертлары белән дә шулай ук инде тамашачы күңелен яулап, үзләренең урыннарын булдырган артистларыбыз бик күп, Аллага шөкер. Марина, әйдә тыныч кына утырма әле, җырлыйк әле. Тамашачылар да йоклап китмәсеннәр, уятыйк әле. Һәм безнең тыңлаучыларыбыз 89178 555 91 һәм 5 WhatsApp номерына җаваплар яза башладылар. Тагын бер кабатлыйм сорауны. 5 йылдыз проектының өчесе кайсы спектакльдә уйныйлар? Җавапларны языгыз, җиңүчегә бүләк булачак. Рәхмәт, Марина. Күргән шиклем ул нинди гадәт инде минем белән
düşmeske Dağın ni sebebinde şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Ayda irkem yılmayalı Kinenip börküleli Şanı kayıp sağındım deyip Yanarıma kileli şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Min bitini yaratamam Sin de mini süyesin Şulay bulgaç sileşmişe Nige şonga diyesin şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Şu şehadetini şu şehadetini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Orı bedem kötü kötü sileşir segatini Менә шулай рәхәтләнеп җырлашып, күңелләшеп, сөйләшеп тә җырлашып та утырабыз. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, студиябездә кунакта Марина Карпова һәм Чулпан Закирова. Без Казан шәһәр филармониясе артистлары, эшчәнлеге, спектакльләр, гастрольләр турында сөйләшәбез. Шулай ук инде интерактивта катнашырга да онытмыйбыз, сорау бирдек. Уларында билет бар, ул билет сезнең кулга килеп керергә мөмкин. Әгәр дә дөрес җавап бирсәгез, 5 йолдыз проектының өчесе кайсы спектакльдә уйныйлар. Һәм без инде артистлар турында берәм-берәм сөйләп тормыйбыз, чөнки әлдән-әле артистларыбыз безнең студиябызга киләләр һәм бергәләп тә чакырабыз. Менә хисләнеп утырдым әле Марина җырлаганда, чөнки чынлап та энергетика. Ул бинаның энергетикасы булсынмы, ул кешенең энергетикасы булсынмы, ул киемнең булсынмы энергетикасы. Алар барысы да менә шушы ансамбльдә булганда, чынлап та бик көчле шундый бер ауры барлыкка килә. Менә Марина җырлаганда шуны әйтәсем килә, Марина, син бүтін залны тұрғызып бастырып бийтә торган шундый зур энергетикалы кызсың. Гомумән концертларда сине тамашачы ничек кабул итә? Чакырабыз бит инде Марина Карпова, әме чыга да матур итеп, чат итеп татарча җырлый, әле бөтенесен бастырып бийтергә дә мөмкин. Ничек безнең тамашачы? Баштан инде бик куркыптыр. Хәзер инде 10 ел үткәч, мин Ияләнделәрме? Әйе. Мин инде хәзер үзем дә твердо стою на своих ногах дисәм дә була. Уверенность появилась. Һәм инде әкрен генә барамын инде. Кайчан ышаныч туа башлады? Менә үзеңдә әйт әле, уверенность дидең. Кайчан? Сиңа рольләр бирә башлагачмы? Концертларга чакыра башлагачмы? Ниндидер чараларда катнаштыра башлагачмы? Ул бит инде минем рус халык иҗатым бар. Әйе. Анда мин инде үземне бик уверенный чувствую. Анда бит инде зур приемнарда мин чыгыш ясыймын. Теге рус халык җырларны, иҗатны мин тәкъдим итәм. Татарча инде Казанга килгәч акцент булды да, бик сөйләшә алмыйча, но хәзер инде
өйрәнәмен, Аллага шөкер. Эшләгәне үз өстендә эшләгәне күренә. Менә шуны әйтеп китәсе килә, Марина бик тырыш кеше, бөтен җиргә чакырган җиргә дә бара, чакырмаган җиргә дә бара. Мин бу яктан тегесе күп әйтем, молодец дип әйтем килсә, чөнки кеше бары бер юлын үзе йөреп барырга тиеш. Сине бер кемдә киләле монда матурым дип тәлинкә әзерләп куймый. Нәк менә миннән сорыйлар да кайвакыт син өчен нәрсә иң мөһим әйбер дип, мин артистның тырышлыгы дип җавап бирәм. Бәлки аның ниндидер теге талант диләр. Талант ягыннан да җитеп бетмәсә, мин һәр вакыт әйтәм, талант ул 5%. Калган 95 нәк тырышлыгы. Син бит мине аңлыйсың, син белән инде күп җирләр, күп җирләрдә йөргән. Һәм беләсезме, менә шуны да әйтәсе килә, Чулпан Ринатовна, әле бит әле сез билгеле килгән менә шушы артистларны үзегезнең канатыгыз астыгызга аласыз, әле алай гына да түгел, сез яшьтән тәрбиялисез. Әйтик, балалар студиягыз бар сезнең, әйме бүгенге көндә сез аларны нәкъ шул сәхнә тормышына, артист тормышына, шушы иҗатта, сәнгатьтә кайнарга өйрәтәсез. Менә ул яктан да без һәр вакыт үсештә, чөнки менә алыйк балалар безнең электән Казан би ансамбле алдындагы студиябыз бар иде. Менә ансамбльдән соң 2 елдан соң оештырдык. Без студияны баштан бер 40-60 бала иде башлаганда, бүгенге көндә Чулпан үзендә генә 400 бала һәм Казан буенча безнең филиалларыбыз бар. Ул 1000-гә җитә балаларыбыз. Алай да булмас, бу бию балалары гына. Безнең студиягә яратып дип бик тырышып йөриләр бездә. Максатлар бик көчле куела, чөнки безнең өчен бит инде иң нигезе дисциплина, ансыз бер нәрсә эшләп булмый. Шуңа күрә таләпчәнлек беренче урында, теге дәресне калдырмау, концертларда катнашу. Бүгенге көндә менә спектакльләр барлыкка килгәч, балалар безнең спектакльләребездә катнаша. Чөнки безнең бит шуны әйтеп китмәдек, репертуарыбыз без бик киң. Төрле тамашачы өчен без әзер, рус тамашачы өчен бездә искиткеч Марина, Лыш, 3 богатыря, әкиятләрдән кала кино. Кино бар. Киношлягер дигән концерт. Мультфильмнардан җырлар әле дә бар. Мультфильмнардан бар, кинолардан бар. Алар бөтенсе тере тавыш, тере оркестрга җырлана. Менә шуны әйтеп китәсе әйтергә кирәк. Алар берсе фонограмма белән бармый, нәкъ менә оркестр белән баралар. Классик концертларыбыз шактый. Менә төрле зур бик шәхесләргә багышланган, иҗатына багышланган концертлар туплана. Менә әле генә узып китте, бик матур гына. Пахмутованың иҗатына багышладык. Менә бу хәзер голоса нашего времени, менә бөтен Муслим Магомаев, бөтен ви инструменталь ансамбльләрнең хитларына, Анна Абидзинский, менә бөтен Анна Герман иҗатына да бөтен менә шундый бик шәхесләрне 70-80 елларда иҗат иткәннәрне, шуларның иҗатын алып чыктык. Алар бит әле безне төр оркестрга гына түгел, без аны бизәклибез, биюләр белән артистлар бии, костюмнар, ниндидер махсус костюмнар ясатабыз. Матур итеп сәхнәләштерергә тырышабыз. Инде балаларга килгәндә безнең әкиятләребез бар махсус. Урысчада менә татарча безнең Марал Батырыбыз бар. Бөтен мәләкәйләр өчен. Нәкъ шул менә теге элекеге Дара Хәйруллин уйнаган Марал Батыр бездә сәхнәдә. Урыс әкиятләребезнең бик популяр, бүгенге көндә менә каникуллар бара. Бүген генә шатландым, иртә кич заллар. Шуны әйтеп булсак, менә балаларның каникул вакыты билгеле, без инде балаларны ничектер барыбер аларга нинди дә булса чараларга билетлар алабыз, әйтик, музейларга, театрларга йөрдәбез. Менә бу очракта үзе концерт, үзе мюзикл, үзе спектакльләр, шул ук вакытта шул ук мультфильмнардан җырларга балаларны алып барсаң да, алар җырлыйлар, өйрәнәләр. Бу бит инде тәрбияләү процессы. Әлбәттә, без төрле сәнгать белән, татар сәнгате белән түгел, безнең гомумән байлык белән, тарих белән таныштырырга тырышабыз. Һәм тагын бер бик кызыклы, мин сезнең афишагызны карадым, безнең җырлар дигән проекты. Сез яраткан җырлар. Менә шул нәкъ теге китап буенча күмәк җырлар өстәл артында идә бергә җырлана торган китаплар буенча барабыз. Бу шул концерт формасындамы, әллә ничектер теге караоке концерт? Чынлап, менә шуны сорыйсым форматы. Экранда бөтен сүзләр чыгарыла һәм залда махсус 2 якта микрофон куела. Һәр бер тамашачы чыгып, сәхнәдәге артистка кушылып, бергә җырлый ала.
Менә бит нинди проектлар бар. Безнең бик күп килде җаваплар. Һәм беләсезме, бөтен үстедә дөрес язалар. Чөнки хәбәрдар икән безнең тыңлаучыларыбыз һәм сорау биргән идек. Бик күп яздылар. Рәхмәт сезгә, дуслар. 5 йылдыз проектының өчесе кайсы спектакльдә уйныйлар дип сорадык. Монда инде мин бу проект турында сөйләшәсе килә, ләкин җиңүчене билгеләмичә проект турында сөйләшә дә башлый алмыйбыз. Шуңа күрә җиңүчене билгелим әле. Иң беренчеләрдән булып язып җибәрде 84-27 абоненты. Ул безнең Заммара исемле тыңлаучыбыз Зәңгәршәл спектаклендә дип язган. Зәңгәршәл Чулпан мәдәният йортында Зәңгәршәл Йосыф Зөләйха спектакле дигән вариантта бар, шулай ук. Анда уйныйлармы алар, юкмы? Әйдәгез барлап чыгыйк. 5 йылдыз проекты турында сөйлик әле. Нидән тотындыгыз сез бу проектка һәм идеясы ничек килде моның? Чөнки бездә бик мәртәбәле артистларыбыз бар. Шуннан да татар эстрадасынан ничәдән ел үзләренең бик матур урыннарын алып бара торган кешеләр, аларны менә шулай бер концертка туплап тәкъдимләргә булдык. Аларның исемнәре һәрбер тамашачыга билгеле. Һәм без алар белән бездә эшләүләр белән горурланабыз. Бу сүзләрне әйтмичә булдыра алмыйбыз. Ул проектта кемнәр катнаша? Рөстәм Закиров, Рөстәм Асаев, Фәрида Алсу, Ләйсән Махмутова һәм Сирина Зайнетдинова. Без инде сорамаганбыз, димәк, өчесе, кемнәр алар өчесе дип та сорыйсы калган икән монда, әйме? Дәгаен генә. Кемнәр алар өчесе дип сорыйсы калган, тик шулай да җиңүчебез билгеле, билетны бирәбез җиңүчебезгә, шулай да. Исемнәре белән атап китмәгәннәрме кемнәр? Юк, шул кызганыч, менә без иртәрәк әйтеп җибәрдем. Иртәрәк әйттек, мин дә иртәрәк. 84-27 абоненттан котлыйбыз. Без инде вәгъдә имандыйлар, бүләкне тапшырабыз. Менә нәкъ шушынга килә бит инде, әйме? Килеп карап китәргә мөмкинлек булачак әлеге проектны, әлеге концертны. Нәкъ шулай. Әйдә тагын берне бүләк итәбез. Тагын теләүчеләр булса, димәк, нинди сорау бирәбез? Ләкин сорауны аз гына катлауландырырга кирәк. Монсы бик җиңел булды ахырысы. Тамашачы бар икән безнең. Бар. Нәкъ менә сезнең аудитория. Рәхмәт. Бәлки филармониянең Димәк, без менә шундый моментларда, димәк, без юкка гына эшләмибез икән, тырышларыбыз бушка китми һәм менә дөрес юлда икәнлеге инанасың менә шундый моментларда. Әйе. Бәлки филармониянең менә сонарга әгәр дә вакыт бар әле безнең, әйме? 20 минутка якын вакыт бар. Бер 10 артистын нәкъ менә Казан шәһәр филармониясында эшләүче. 5-шесен атап киттем инде мин хәзер. Унысын санасыннар, бәлки игътибарсыз тыңлаучылар. Әйдә, кем күбрәк? Һәм менә бер оригиналь сорау булса, мин махсус үземнән тагын бер шәхсән бер вәгъдә итәр идем. Мәсәлән, менә җаныгыз нинди теләгән проектта, менә кереп карагыз. Әйме, безнең афишаларны, менә кайсы проектка барасыгыз килә, шунысына язып бирәм. Димәк, оригиналь сорау кирәк безгә. Әйе, юк, әйдә менә 5 йылдызга тагын берне бүләк итәбез шул артистларны санаган өчен, кем күбрәк санар. Әйе. Бик юморт булдыгыз әле сез. Киң бит сезгә килсә, син елмайны күреп торсаң. Татарның күңеле киң дип әйме. Димәк, дуслар, шундый мөмкинлек әйме. Менә бүген безгә кунакларыбыз килүе үзе бер бәйрәм һәм димәк, иң күп итеп санаган Казан шәһәр филармониясе артистларын һәм шулай ук инде оригиналь үзенчәлекле сорау бирсәгез, аның өчен менә кыйммәтрәк бүләк проектка чакырам дигәндә. Проектка кыйммәтрәк бүләк, үзегез теләгән проектка сайлап алыгыз. Дуслар, җавапларны 891-78-555-91 һәм 5 WhatsApp номерына язасыз. Вакытыбыз шикле, шуңа күрә язып калырга өлгерегез. Минем сораулар белән генә канәгатьләнмәде Чулпан. Кызыклырак сорау сорый. Шундый гадәт бар инде минем гел теге комтырыклап торырга. Шуңа күрә, дуслар, сез язган арада без Маринаны тыңлыйк әле. Марина, әйдә кыздырып ал әле безне тагын бер. Bulutlar күктә тарала, югала җирләрдә. Күңелемдә нур чагыла, яратам дигән сүзгә. Аккаен яфрак яра, күктә сайрый дугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Аккаен яфрак яра, күктә сайрый дугач. Сөюеңнең ни файда,
Күктә йıldız atıldı da югалды ufuklarda. Мәңге атылмас йıldызга дирлим кочакларыңнан. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Ынтыламын хисләрем канып китер. Мәхәббәтем мәхрүм итмә, ялгыз калдырма китеп. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Акайын яфрак яра, күктә сайрый сандугач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Сөюеңнең ни файда, син янымда булмагач. Син янымда булмагач. Марина Карпова студиябызда қонақта. Шолпан Ринатовна, инде менә әлеге җырларны тыңлаганда, хәзер мин 5 йылдыз проекты турында уйлап утырам. Һәрберсе үзе шәхесәйме, һәрберсенең үзенең бер иҗат юлы. Һәм менә бу гади генә концерт булачакмы? Әллә инде монда аларның шулай иҗат юллары турында бәлки ниндидер хронологик юнәлеш белән бәлки бара торгандыр. Ни өчен нәкъ менә шушы 5 артист? Әлбәттә инде сценарий буенча без үзебезне әзерлекне алып барабыз. Ник менә шулар, чөнки алар чыннан да үзләренең менә дөрес әйттең, иҗат юллары аларның инде тупланган, күп тамашачыга күңелләренә яткан. Менә бөтенесе бергә ничек матур иттереп менә яңгырлар икән дип шундыйрак бер уй килеп чыккан иде дә. Юригна булган шундый идея, бәлки менә матур гына булып итеп чынга ашар дип. Мин ни өчен ниндидер бер эзлеклелек эзләдем. Чөнки билгеле Рөстәм Асаев, шулай ук инде Фәридә Алсуды, Рөстәм Закиров бер чир дип әйтегәйме, алар бер чирда формалашкан һәм шул ук вакытта алар үсештә булган, зур артистлар булган һәм инде үз иҗат юлларын бәлки бергә башлаганнардыр да, әйме. Ләкин монда килеп керә шул ук вакытта Ләйсән Махмутова, шулай ук яшь түгел инде Ләйсән дә. Бер чир инде, әйме. Сирина яшьрәгәйме. Шулай да ниндидер менә эзлеклелек таба алмадым. Шуңа күрә соравым иде. Юк, ансы монда сөйләмиләр инде. Ансы менә тамашачы килеп күрергә тиеш. Менә бит үзләренә күрә Күпме сөйләсәң дә барыбер аны җиткереп булмый. Аны бит әйтәләр бит, күп сөйләгәнчә бер карар. Юк, шулай да кызык бит әле миңа монда. Ярар, менә Фәридә Алсу дуэты, монда бит әле Рөстәм Закиров, Сирина, алар һәрберсе аерым җырлыйлармы? Ләкин монда да бәлки берәр дуэт формалаша торгандыр. Анысы да булырга мөмкинме? Талап утырма, яме, менә килерсең дә күрерсең үзең. Безнең тыңлаучыларыбыз да килеп күрә алалар әлеге проектта, чөнки безнең сорау яңгырады. Әлеге сорауга җаваплар сез дуслар шулай ук инде 89178 555 91 һәм 5 номерына яза аласыз. Балалар турында мен әйтеп китергән утканмын. Без бит тагын бер матур күренешебез барлыкка килде. Менә бер чилелек без балалар милли ансамблен булдырдык. Аны безнең Гөлназ Гафурова җитәкли. Балаларның гел татар телендә генә җырлый, башкаралар җырларны. Әлбәттә инде репертуарларында берничә урыс җырлар да бар. Алар Марина белән дә җырлап өлгерде һәм башка бик күп артистлар белән дә җырлап өлгерделәр. Ләкин максат шундыйрак иде, балалар татарча җырларны, иске борынгы җырларны башкарсыннар дип. Алар безнең хәтта мәнәҗәтләрне дә башкара. Шундый ничектер ул
менә шулай уйнап кына эшләгән әйберләр шундый Уңышлы. матур, зур әйбергә килеп чыгалар. Бүгенге көндә лә 30лап балабыз бар. Алар да бит әле сайлап алынган. Әле аларның бер 12 инструментларда да уйный, курайда да, баяннарда да. Ул безнең шундый вокаль инструменталь ансамблебез. Менә мәсәлән, әлеге минутларда әтиәниләр тыңлап утыра ди. Әйме, әйтик, бәлки сезнең ансамбльгә шулай ук эләгергә, шунда катнашырга теләге бар икән. Монда инде ел сайын буламы? Җыеламы балалар? Җыелабыз, һәр вакыт балаларны сайлап алу процессы була, әлбәттә. Май ахырында була һәм сентябрьгә җиткәндәрәк без шундый ниләр уздырабыз. Балалар килә димәк. Килә, Аллаһка шөкер. Кайвакыт әле берәр елны безнең бию студиясына 6 бала иде бер урынга. Үзем дә шаккаттым менә, Айгөл. Шанасың бит. Шулай, шундый ук дәрәҗәгә җиттек менә. Бу бит инде шанмасын. Бу күрсәткеч әйе. Тыңлаучыбызның фикере, хәерле кич Айгөл апа һәм мөхтәрәм кунаклар. Сезне ВКонтакте төркеменнән карап утырам ди. Әйе, безнең турдан-туры трансляция бара. Рәхмәт, бик зур. Казан бию ансамбле чынлап та республиканың иң горурланырлык ансамбльләренең берсе. Алар һәр халыкның биюен югары дәрәҗәдә башкаралар. Ничә тапкыр концертларында булдым. Шулпан Ринатовна алдында башымны иям. Җырчы кызның да тавышы көчле. Марина Субханалла, Ульяннан Лейсан исемле тыңлаучыбыз яза. Рәхмәт. Ләйсәнчик. Кил яме. Килегез, чынлап та көтәбез. Казан белән Ульяна арасы ерак түгел, һәм инде күрше төбәкләр чынлап та чит илләрдә хәтта безне социаль ширкәтләргә чыгу мөмкинлеге булгач, карыйлар, күзәтәләр. Рәхмәт, бик зур. Һәм чирата килгән хәбәрләрне әлбәттә инде без барларбыз. Һәм киләсе проектлар турында әйтик, быелгы сезонга бит инде сез яңа проектлардан бары бер генә түгел, 5 йылдыз проекты гына түгелдер, бардыр проектлар, әйме? Без һәр вакыт эзләнештә. Бүгенге көндә әле без яңа, әлбәттә яңа елга кият әзерләп ятабыз. Бременский музыканты булачак бездә. Балалар өчен тагын бер әкият булдырабыз. Республикасына без тагын бер әдәбиятка тотындык, Алый Пурсаны эшләргә җыенабыз. Шулаймыны? Шулай ук. Менә ул ниндидер рок-опера форматында килеп чыгар дип өметләнәм. Бүгенге көндә менә костюмнар, декорациялар өстендә әзерлек бара һәм әлбәттә җырларын яздырабыз. Махсус Миләүшә Хәйруллина яза безгә җырларны. Шундый атаклы композиторыбыз. Чакырылы композиторлар белән дә эшлисез димәк. Без һәр вакыт режиссерларны да чакырабыз, хәтта читтән балетмейстерларны да чакырабыз. Без бөтен әйтик үзебездә генә кайнап ятмыйбыз. Шуның белән кызыклы да ул. Һәр вакыт төрле почерклар булганда, үзегез беләсез бит, проектларда төрле булып чыга. Менә хәзер Ассолькам дип сорыйсык килә бит инде. Хәзер рольләр бүлде беткәнме соң инде? Әлбәттә инде җырлар яздыру процессы ничек инде бүленмәсен. Юк, сөйләмим, сорамадым. Яхшы, сорамыйм, барып карарга. Кызык булсын әле сезнең өчен. Әйе. Безнең грайларыбызда яңа без ел сайын дип әйтерлек түгел инде, һәр вакыт эзләнәбез, яңа артистлар килеп тора безнең. Быел килдеме? Алар өчен әле алар сезнең өчен яңа ачышлар булыр дип өметләнәм. Чөнки ту әйтергә дә куркам, шундый шәп егетләр килеп керде. Менә шундый прям потенциаллар бар. Беләсезме, ул беренчедән мин дә куанам сезнең белән бергә, чөнки егетләрнең килүе, сәнгатькә килүе, ул чынлап та куана торган, менә кулларны чәбәкләп куана торган момент, чөнки егетләр сәнгатькә әйтик бик аз киләләр. Әле булмаса алар консерватория белемнәре белән шундый профессионал ягыннан, көчле классик ягыннан да җырлыйлар, халык җырларында. Аллага шөкер. Әйтергә дә куркам. Шулай булсын. Маринага карагыз инде менә. Маринага гына карагыз да, менә шуннан нәтиҗә ясагыз инде. Менә тыңлаучыларыбыз да яза, Айгөл Чулпан ханым килгәндә гел иң яхшыларын алып килә, сайлап кына алып килә ахрысы. Начарлар юктыр аларда дип яза бер тыңлаучыбыз. Юк, начарлар юк. Рәхмәт бик зур сезгә. Шунда әйтеп, хәтта менә составның, Казан шәһәр филармониясының составын караган очракта да, анда кемнәр икәнлеген, мәсәлән, карап утырганда, карале монда иң яхшылар җыелган икән дип чынлап та үзең дә шаккатып карап утырасың. Белсәк дә. Рәхмәт. Шуннан да андый максат куелмый. Бер кашан да без бары тик менә шундый сәнгать белән шуннан торып авырый торган, шуннан торып фанатикларны җыярга тырышабыз, чөнки шундый кешеләр булганда гына сәнгатьне эшләп була, ясап була.
Тыңлаучыбыз яза: "Исәнмесез, хәерле кичләр, филармониядә эшләүче артистлар. Рөстәм Закиров, Ләйсән Махмутова, Серина Зәйнетдинова, Зарина Хасаншина, Зөһрә Шәрифуллина, Рәсим Низам, Фристам Асай, Фәрида Алсу, Зәйнәп, Зөфәр Билал, Филүс Кахир, Венер Ганиева, Зөһрә Сахабиева һәм башкалар безнең монда бөтен белгән артистны санаган. Шәһказан шәһәр филармониясе турында сөйләгәндә бераз гына ялгышып киткән бугайда тыңлаучыбыз. Монда барысында бергә бутаган. Республика филармониясы белән Әйе. безне бутамагыз, дуслар. Әлбәттә, без бит инде менә әле менә күбрәк Чулпанда ачыкланып китеп, күбрәк сөйли башладык. Филармониясы барыбер элеккерәк ул барлыкка килгән булса да, без менә тулысынча инде ачыкланып, рәхәтләнеп монда эшләп киттек. Һәм тыңлаучыларыбыз, әле сез өлгерәсез, яза аласыз. Чулпан Ринатовна, киләчәккә әлбәттә инде планнар бар быелга. Гастрольләр тагын планлаштырыламы? Менә Башкортстан, Дагыстан дидек, әйме, тагын инде гастрольләр, гомумән сез бит стационар гына түгел, сез гастрольләргә бик еш чыгасыз, артистлар шулай үзләре чыгып китә, конгресс белән чыгучылар бар. Һәр вакыт конгресс юнәлеше буенча йөрү ул беркайчан да туктамады. Гомумән артистлар өчен гастроль ул сәнгать процессының бер зур өлеше булып торырга тиеш. Чөнки ул очракта артист тагында чарлана, ачыклана, ул бит шундый концентрация, син анда бары тик эш белән, ул бит ничә көн дәврендә булгач, бик күп көч чыга ул вакытта. Һәм әлбәттә үзенең өстендә эшләү. Чөнки тамашачыны бүген алда булмый. Әйе. Ул бәс менә ул бит теге ни кебек сәхнә сүзен томгафу промокашка кебек. Һәр бөтен эштәге артистның байлыгын чыгарып сала. Монда тамашачыны берничек тә алда булмый. Һәм ул сине бәлки ярата, бәлки юк. Шул менә тамашачының килүе нәтиҗәсе шунда. Залларыгыз тулы булсын. Әлбәттә инде яңа проектларыгыз куандыра. Безнең тыңлаучыбыз 8427 абоненты, сезне без бүләклибез. Димәк, 5 йылдыз проекты на чакыру билеты белән бүләклибез һәм билетларны әлбәттә 30 октябрьгә кадәр килеп алырга кирәк, чөнки барып карыйсыгыз килсә, без әлбәттә соңга калмас өчен әлеге проектка. Рәхмәт бик зур җаваплар өчен, шулай ук инде сораулар өчен дә әлегә менә шулар иде. Тапшырабыз озагына якынлашты, кызганыч. Сорауны өлгермәдек. Әйе, кызганыч, без инде иртәрәк бирергә кирәк булган сорауны. Икенче ел. Димәк, эшләргә сәбәп бар безнең. Сәбәп бар, әйе. Залларыгыз тулы булсын. Менә шулай куанычлы хәбәрләр белән килегез. Яңа артистлар, яшь, тагын талантлы артистлар килде дигәч, мин тагын да куанып куйдым. Димәк, чынлап та очрашып, алар белән тамашачыларны таныштырыр өчен үзенә бер сәбәп бар. Аллага шөкер, безнең республикабызның талантларын күрсәтүче һәм чит төбәкләргә, күрше төбәкләргә чыгып, милләттәшләребезгә безнең милләтебезнең асыл сондугачларын, затларын, биючеләрен барчасын да күрсәтүче шушындый мөмкинлек булдыра алган җитәкчеләргә, әлбәттә инде иҗат составына, иҗат коллективына зур рәхмәтләр әйтәм. Чулпан Ринатовна, безнең тыңлаучыларыбыз да сезне яраталар. Айгөл күбрәк чакыр әле аларның артистларын дип язган тыңлаучыбыз. Ай, рәхмәт. Исәнлек булсын барыбызга да. Исәнлек булганда иҗат итәсе дә килә, тамашачы, кадерле тамашачы, сез булганда без бәхетле, чөнки бөтен тырышлыгыбыз нәкъ сезнең өчен бара. Шулай җылы мөнәсәбәттә аралашып яшик, кочак җәйп көтеп торам барыгызны да. Булай да килеп керегез кунакка, чәй ичеп тә китербез. Бер дә уңайсызланып тормагыз. Чулпан янына чәй ичәргә кереп чыгыйм әле дип, алай да керсәгез була. Мин һәрвакыт риза. Шулай итеп бергә булыйк. Сәнгать җитәкчесе шулай итеп чакырып торганда ничек бармыйсың инде? Рәхмәт бик зур килүегез өчен, бүгенге кичтә Марина, зур рәхмәт. Җырлавың өчен, энергетикаң өчен, чынлап та син безне бүген уятып җибәрдең һәм инде рәхмәт. Менә шулай татарчада, русчада, керәшенчәдә, нинди телне беләсең, шуның бөтен телләрдә җырлаганың өчен, гомумән безнең милләтебезгә менә шушындый асыл кошлар кирәк. Беренчедән, безнең әлбәттә инде менә татар телен өйрәнәм диюе генә дә үзенә күрә бер зур горурлык, шундый зур шатлык дип әйтер идем. Булгар радиосы эфирларында синең җырларыңны ишеткәч, менә хәзер тыңлаучыларыбыз белеп тыңларлар, караучылар аеруча йөзеңнән танып карарлар. Тагында күбрәк җырларыңны ишетергә теләүчеләр әлбәттә инде Казан шәһәр филармониясенә барып, син чыгыш ясаган тамашаларны әле сайлап алып карарлар. Алла бирсә, иншалла, Алла бирсә. Мин керәшен булгач инде киткәндә дә җырлап китермен. Җырлыйсың инде, җырламыйча китмибез. Бер генә үзек.
Буламы? Рәхмәт. Алайларда икән бу дөнья, былайларда икән бу дөнья, кадерләрне белеп көткәннәргә, сәхрәләрдә икән бу дөнья. Kaderlerini bilip kütkenlerge, sehrellerde iken bu dünya. Зур рәхмәт. Һәм инде тапшыруыбыз азагында сезгә иҗат уңышлары киләсе очрашуларга кадәр һәм инде сезнең матур чараларыгызда тамашачылар күбрәк булсын, җырчыларны, биючеләрне, umuman сезнең һәр шәхесегезне алкышларга күмсеннәр дигән теләкләрдә без киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз кызлар сезнең белән. Амин, рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр. Зур рәхмәт. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, һәрвакыттагыча Болгар радиосы студиясында сәхнәдә штаб-шоу мин Айгөл Хәйруллина алып бардым. Киләсе атна дүшәмбе кичендә тагын шушы составта рәхәтләнеп, җыелышып, күңелле итеп утырырбыз. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәк